Башкортостан менән Ырымбур өлкәһе сигендә Миякә районының Елдәр авылы урынлашкан. Бәләбәй калкулыгының борынгы урмандары, торфлы һаҙлыҡтары, кирәкәле туғайҙары араһына һыйынған ауылдың атамаһы Мең ырыуы башҡорттары башлығы Илдар хан менән бәйле. Елдәр ауылының уҙаманы Рауил Лоҡман улы Вәлитов өсөн ата-бабаларынан мираҫ һунарсылыҡ менән ҡортсолоҡ булһа, урмансылыҡ менән баҡсасылыҡ уның күңеле һайлаған һөнәрҙәр. Күрдем ана, ҡушы китеп бара ҡырсын. Барыр. Әллә төлкөдә шығып алаҡты инде. Бигерәк матур яфраҡлар. Менә, жәйкәне жаймаған инде. Менә нинди матур шәйешергә яфраҡлар. Прямо. Булар ныҡ файҙалы бит менә. Шушы яфраҡлар. Ул өйләнгән йылда атаһы өй янына тәүге ҡарағас ултырта. Тау аҫтынан шишмә һыуын һурып сығара ағастың тамыры. Бейек Ватан һуғышынан яраланып ҡайтҡан атаһы иҫтәлегенә Рауил Вәлитов үҙе ултыртҡан нараттар тау итәген йәмләп, шаулап үҫеп китә. Бер-бер артлы тыуған балаларын ҡотлап, һәр береһенә ағастар бағышлай атай кеше. Олоғын оғын білә бір яшлында, 7 яшта, уқырға кетті бит. Фәриданың зор малайы. Шуның хөрмәтенә көздән үк шығып ҡуйған ем. Яз көнө туды бит инде бала. Яңадан уже инекәшенә имән чәчеп үстерде уже. Уже үзе. Onlar bir kişi kilse неотступно тегене каракна тора аяğı коя баса. Ой, онда жилек, онда шешке, онда минем имәнем. Менә шулай. Менә зверобой, менә орлыклары. Менә зверобойның орлыклары менә. Менә яңадан кырыннан шешке атты менә. Тиҙҙән йәшелсә баҡсаһы бәләкәй урманға әйләнә. Нарат, ҡарағас, ҡайын, имән, саған, юкәләр генә түгел. Бер нисәтер артыш, миләш, муйыл, балан, йәҙәй, сәтләүектәр үҫә. Менә яңа шәшкәләр шул ук ниҙә. Нисек ул ствол ҡоромы икән истәделе. Шуңа торым менә әйтерлек. Оло йортҡа ни кәрәк, кесе йортҡа шул кәрәк дигәндәй, йорт янында үҫкән ағаслыҡ әкренләп төрлө үлән, ҡош, йәнлектәр менән тула. Менә 8 күпме муравейнигым бар. Барсында менә шундайны ҡуйып сыҡтым бит. Барсында торат ташлагына бер көнө сыҡсам бит. Ҡарға ята башында. Ҡарғалар лисит итә шуңарда менә шанырға мөмкин түгел. Кіріп ятып менә дип ҡар дип тешниләр тегене шунда ҡышҡырып ята. Ҡанат асларын менә шулай дип тығып ҡуя муравейләрне менә дип ҡағынып ала менә шулай. Әллә битләрен ашата микән? Битләрен ашата, паразитлардан ҡотола шулай дип. Насиживание ваҡытында, Ҡуян, төлкө, терпе был урманды үҙ итә. Тишек ауызы менә, уланы ишкә керә дә, иштән шуп белән дөңгөчләп тегене тығып ҡуя. Менә шунда менә. Ачсаң нитәр микән? Юҡ, димәй. Юҡсын нитәр микән? Аллаһ. Күп булда. 1-2 метрға төшөп китәлер ул аҫҡа? Юҡ. Менә лай ҡошы яс күк кенә менә шулай шыҡый да, нине җирне менә шушыларны тағы шунда да әйбәтләп утырам бауытта. Менә дым-фәлән тия торган җир түгел. Ул ҡайсы бердә көннәр ныҡ җылынып киттисә, менә шунда чыгып, псәк үк сузылып ятып йоҡлай. Ноль внимания кешегә. Менә шунда чыгып ята да, менә кире киреп ята. Кәмәде ул. Минең менә шушында полностью отстроить иткәнен күрдем. Ҡарап тордым. Шу өңдө. Өнне яса, менә шушыны ясаганны. Һунарсы һәм умартасы булып эшләгән Рауил Лоҡман улы үҙенең һәм балаларының сәләмәтлеге, күңел тыныслығы, ғаилә бәхете, тәрбиәһе өсөн тыуған яғының тәбиғәтенә бик рәхмәтле. Менә тошто засухадан тартып алып, засуха тырнағынан тартып алып ҡалдым менә шул җирне менә. Бик күп ағас тамырланып китә алмай йонсой. Айырыуса ҡоролоҡ йылдары ауыр була. Һыу ташып ҡойоп яңыртҡан йәш үҫентеләр күҙ алдында ҡорой. Ҡайһы берҙәрен ҡырла буйлап иҫкән һалҡын ел һуға. Ҡаҡ тау итәген бал ҡорттары геүләп торған йәшел сауҡаға әйләндергән кешене законһыҙ ер биләүҙә ғәйепләп, һалымда түләтәләр. Әммә үҙ урманын үҫтерер өсөн Рауил Лоҡман улы бөтә көсөн, сәмен һала. Менә ҡорото да, яңадан шушы яңғырлардан соң яртысы кире ипләп кенә ҡарасам, берләре ачыла башлады. Менә ошо тороп ҡалды. Вот, Василек маршаллы менә. Вот это вот. Второй. Возрождение, возрожденный цветок. После августовских дождей только. Она бір вредитель менә. Нимә ул?
Бүжәк. Құрт түгіл бір. Түгел. Бәй мына шул күбәләк чыгайны шуңардан мына. Вот, күбәләк. Каршылауга, Адмирал, тагәлләндиләр бар шундай. Мына шул мотор күбәләк бу, мондай простой күбәләк түгел. Алар аның миллиардлы бана агачларда үрчей. Бу әйдә ятсаң шунда. Мондайларга единичнларга тимим мен. Һәр кем шулай агач үстерһә, безнең авыл 1000 яшәр ине ди ул. Это бывший чачка, Кара борыч күк. На, юка орлыгы. Анан да сибеп коям. Тогрылык һәм уңганлык үрнәге булган Рауль урманында емеш агачлары һәм куактары ла етерлек. 2-3 төп. Yok, алар күп ул ана тегеннән үк башлана. Орешник. Ай, ана теген. Ты уже юмор не было, урман сәтләү. Урман сәтләүгә, шу. Мына корытмадым итәк итәгәләрне. Тош бит инде монда гел. Гел тош мына бит инде чыгып тора үскән. Ага нинди урын тагала кулайлы булыр икән? Тавыштан тыш. Чернозем кулайлы булыр. Оста урмансының горурлыгы виноград куактары. Гомер хәдә нисә ел шулай үстерәһегез? 10 ел. Көч, дәрт. Мына шул мине нитте, мәҗбүр итте. Виноград үстерергә. Мин кешеләрдән күреп тә эшләмәдем. Просто тәкъдим иттеләр миңа. Утыртып куйдым виноградны. Нисә ел дигәндә виноградын алдыгыз? 3нче елны уже виноград бирә башлады, 3нче елында. Ни булды? Уңгайлы, уңышлы булды утыртуым бар. Яхшы итеп үсеп китте. 1 елда мына 1 метрлы ниләр, лазалар, виноградный лоза үсте. Собаклары шундый 1 метр. И шунда ук уже үрләтә дә башлаган тегеләрне. 2нче елында ана шундай булды уже. 3нче елында бутаклар чыгарды уже. И 5-6 тәлгәш, мына шундай тәлгәш, мына виноград бар уже. Мына шундай. 5-6. Ана яңадан китаплар пайда була башлады минем, брошюралар, справочниклар. 3 җиргә утырткан идем. Өчесе ана стенаны каплап талдылар уже. И былай гына тиктем алагына вакыт әрәм итәс килмәде. Мин яхшы итмәнемдә заниматься башладым, укып. Минем дуслар бар, виноград буенча белгечләр. Ну, алардан да уздырып җибәргә тырыша башладым бит инде. Һәм мот уздырып та җибәргәннәр. Әллә үзләре шайтып әйттеләрме? Үзләре дә әйттеләр, ай. Мына шундый виноград уе булып салый не бит инде мына шулай. Массив бит инде мына шундый тора. Да, опыление, очень успешное опыление прошло, да. Рус абзый. Абзый инде карт кеше. Ана апеллят итүдә димәк, безнең кортлар ярдәм иттеме? Ул дөресен әйткәндә, мына бу сортлар безнең үзебезнең Башкортстан табигатына яраклы сортлар, алар самоопыляемый дип атала. Үзеннән аталану. Ә кортлар эшлиләр. Барыбер. Алар гына түгел, ә башка төрле бөҗәкләрдә, бәләкәй, одиночный кортларда, мына ялгыз кортлар. Булар безнекеләр бит инде алар коллективный кортлар, семья белән яши торган. Мына шулай. Алар ни хәтлек күп булса, шулга күбрәк апеләйтәләр бит. Виноград үстерү умартасы хезмәтен хәтерләтә. Яз җиткәс күтәреп бәйләү, яй буе япрактарын өҙү, ботактарын кыркыу, көз уңышын йыйыу, кышкылыкка өшөмәслек итеп ылыҫ каплап, урап һалыу был эштең күҙгә күренгәне генә. Һәр нәмәне вакытында һәм тиешенсә башҡарыуҙы талап итә икән был ҡояш емеше. Бу ылысҡа, особенно ел ылысына тышҡан килмәй. Тышҡан күп зыян китерә икән умарта ниләргә, виноград үстерүселәргә. Шундай бер мин ишеткәнем бар. Тышҡан 40-ка. 40-ка виноград. Ну, ул бит инде кимереүче бит инде. Кимерә бөтөн җирен. Мына уларны кимерә мына. Молодая кора мына. Бусы бит төштө инде. Мына молодая кора, яшь кора чыкты, яшь кабык. Вот, шуңардан берсе, икенчесе суыктан бит инде. Мына мыналай тау итеп үйеп куям мына. Даже кышкылыкка мына шулай. Билдегезме? Бик күп кирәк була икән ала. Күп. Ondan taşı tığından tavdan ılısını. Etler bulam. Mına şulaydıp mına koymalısın ha. Mına bu nene, bu gilleni mına
Шуларда бастырам. Менә, минем берәр дә күтәрелмәй менә күрдеңезме? Менә шуның өстенә хәзер кар ява да. Менә шуның калынлык менә кар була инде анда. Уже тышта 20 градус суык булса, андан 0-га якын була. Карта ташлайга бу кайсак. Карны менә моннан ди синап уям. Бөтен әйбер һаумайга монда хәтта теге нәмә тиләр. Юк, берәр дә салмыйм. Бетте. Хвая только. Ылыс. Аны ылыстың биеклеге ошо итәме әле тагын биек. Юк, җитми. Әйтәм бит, мен моны тау итеп уям. Плотный итеп әйбәтләп уям. Даже бераз ятканнан соң яңадан тагы өстим. Тапамайгына. Юк, тапамыйм. Менә шулай баскалап әйбәт. Иң беренче белергә кирәк яхшы. Белмичә тотынырга ярамый бер нәрсәгә дә. Әрәм итеп кортасың, ценный яхшы посадочный материалны әрәм итәсең, менә уртага утыртырга кирәк. Бу яктан төшә башлый кояш, әкренләп әйләнә, бу ягына чыга, менә шулай дип виноград көннең бина кояш астында булырга тиеш. Кыекка үрмәтәләр, анда декоративный итеп үстерәләр виноградны. Аңа бит уход бирергә кирәк. Мен үстерәм иң биеге менә инде менә шушында менә иң биекләре. Менә шушы биектә. Уход берү җайлы. Мен монда бөтен лишний ботакларны алып торам. Пасынковать җайлы. Яфракларны алырга җайлы. Менә гроздьлар неудобно итеп урнаша кайсы бердә менә мәсәлән, менә урнаша менә. Шуларны менә алып кую җайлы менә күтәрәм дә менә төшерәм менә. Ул үзен гайбелә әйбәт дип тартылып үсә үзен гайна. Эште яратып һәм yerine yetkirib башкару Рауль Лукман улы Валитовтың тормыш кагыйдәһе. Уның ошо максатын һәм ынтылышын аңлагандай, тау битендә, таш өстендә яшәреп утырган урманы иң матур күңел юанысы. Белгән саен беләсе килә. Һәм шулай кирәк тә. Инде ихтималга бушка вакыт үткәрү була.